Гүзәл Халимова Түбән Таба сәламәтлек мөмкинлекләре шикле балалар өчен интернат мәктәбендә эшли. Балаларда хезмәткә мәхәббәт тәрбияли, чәчәкчелек дәресләрен алып бара. Укучылар да аны Чәчәк апа дип йөртә. Чәчәкләр ясау беренчедән инде минем әниемнән килгәндер дип уйлыйм. Чәчәкләр ярату, матурлык ярату. Чөнки минем әни инде яшь чагында бик матур итеп чигә торган иде. Мин аның чиккәннән һәрвакыт кызыксынып карап тора торган идем. Хәзер инде олы яшьтә булуына карамастан, нинди генә чәчәкләр үстерми. Гүзәл Халимова матурлыкка гашыйк, үзе дә матурлык тудырырга ярата. Хезмәт кабинетындагы гаҗәеп кул эшләренең авторы да Гүзәл ханым. Фоамиран, кәгазь, төрле җүпләрдән ясалган кул эшләренә сокланмаган кеше юк. Фоамиранны инде без утюг белән формага китереп, утюг белән җылытып, аны үз формасына китереп, шулай итеп матур чәчәкләр ясыйбыз. Менә бу инде безнең Фоамираннан ясалган. Директорыбыз Илшат Рафисовичка бик зур рәхмәтлемен. Менә нинди генә мөрәҗәгать белән кирсәм дә, ул бер вакытта да миңа юк бит ул бу әйбер, юк бит дип бурып чыгармый. Уйларбыз, табарбыз ди һәм инде безгә бөтенесен барлык уңайлыкларын да тудырып тора. Укучылар Гүзәл апаларында ул алып барган чәчәкчелек дәресләрендә бик яраталар. Бәйрәм җитә башласа, балалар үзләре үк үзенчәлекле бүләк ясатуны сорый. Гүзәл апалары бу эштә бик теләп ярдәм итә. Гүзәл апа инде ул безнең кул эшләренә бик оста. Без аннан шулай дәртләнеп, аннан менә Гүзәл апаның эшләгән эшләренә кызыгып, үзебез дә ясап карыйбыз инде. Фоамираннардан төрле чәчәкләр ясый, бисерлардан картиналар ясый. Гүзәлнең эшләмәгән эше юк. Гүзәл Мирзамөхәммәднең кул эшләренә генә түгел, шулай ук бакчачылыкка да бик булган ханым, балаларга бик яхшы мөгаләмәдә үзенең һөнәрен бик яратып башкара. Җәен мәктәп бакчасында балалар белән бергәләп чәчәкләр үстерә Гүзәл Халимова. Ә кышын мәктәп эше гөлләргә күмелә. Ясалма гөлләрне табигыйларыннан аерырлык та түгел. Барысы да матур, нәфис һәм зәвыклы. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.